бір елні оразадан соң құрбан вақытында құрбан алып қайтты Ескендер. Әтейін білән олар ул сарықны шаларға бұлдылар инде, шунда ағаш түбінде. Әмин мұшаларына жол бередейм. Шунда шул сарықның көзім түшті. Менә аның көзендә шуның кадәр курку күрдем мин менә хәзердә күз алдыма килсә юлсыларым киләйме. Аннарсын верандага кирип шул шалган башын күрдем инде. И менә ул стеклянный вот шул пиола күзләрен. Шуннан соң мин уже кызлый ташый алмадым. Минем халкым икенче төрлерәк иде. Мин кызурак идем. Күпкә кызурак идем. Бик нык кызып китәдерим аннарсын. Ашу чыгадыр менә бик теге бер нәрсә бар шумаса шунда ачуланадырым. Ит ашамый башлаганнан соң менә быел 6 ел була инде. Хылықта йымшарды, нешіктір. Мен шул агрессия кетті деп әйтем. Әнейім бик нык борчылган иде, мин ашыма башлагач, әнейім башта бірінші айларда миңа күн сайын шалтыратады жылап. Кызым, төш күрдем бүген, син ит ашый башлагансың икән. В общем, минем әни уйлаган, мин 1-2 айдан канның гемоглобины төшеп, мин үләм дип. Священный месяц Рамадан. В любой духовной традиции, когда такое хорошее время, нужно делать хорошие дела и кормить людей. Вот пища жизни. Я директор фонда «Пища жизни». Мы кормим людей просто потому, что мы по-другому не можем. И поэтому здесь вот Искандер, наш друг, он основной попечитель нашего фонда. И он сказал: давайте накормим. Сказали: давайте накормим. И вегетарианство — это не просто полезная еда, это еще и философия. Философия именно не причинения вреда людям и вообще всем другим животным, существам. Конечно, я от всей души призываю, если невозможно отказаться, то хотя бы ограничить его. Есть очень хорошее мясо, допустим, там курицы, которое полезно, индейка. То есть как бы стараться исключить хотя бы больших животных, таких как там коровы, например. Менің достарым бар, «Пища жизни» деген компания. Мен аларга айтам, булат монда килип пишире аласызбы, үзүңүз кызны? Ол айта, жок дейт, чөнки монда бит бар. Бул кухняда ит пиширелер. Аларның үзләренең кухнялары чиста булырга тиеш. Бирдә ит пиширмәгән жер. Мен андыйга барып җитмәгәнмендер дип, бәлким әле якын киләчәктә үземне вегетарианство дип күрмим. Ләкин аларның ул идеологияларын дип әйтик инде, аларның ул тормыш яшәү рәвешен дип әйтик, мин аларны аңлыйм, мин хөрмәт итәм. Һәркемнең үз фәлсәфәсе, һәркем ул бит монда теге ит ашамаган түр, ул чынлыкта фәлсәфә, монда тирән фәлсәфә ята аның нигезендә.